Assalamu alaikum. İsəmisiz möhtərəm teatr sevişi dostlarımız. Sizin bilen biz bugündən yanğa tapşırıq sikllarını başlap jiberəcəkbiz. Həm ol teatr tarixində tiren iz qaldırğan qabatlanmaz şəxslər turunda. Onların rolləri, işləri, turmuşları gümumən millətimizə bolğan xizmətdə haqqında olacaq. Bugün bizning tilgə alacaq zor şəxsimizin yazmışı facialı yazmış, tragik yazmış bilen şağıldırğa bolar idi. Onun menə şuşu faciası rollerinde de şağıla. Hem ol bizning Tatar teatrına şın mağnasında birinçilerden bulup es salgan kişi. Tatarstan'dan at kazanan sanat işliklisi Muhtar Mutin turunda siliyecek biz. Muhtar Mutin Aktanış rayonu Taktalaşık avulunda dünyaya kile. Elbette onun mundi faciası Kurres'in gailesinden kilgendir de buluyuz. Çünkü etisi de onun gayar xılıqlı bula. Avulda doğamal, kışlı karakterli isteliklerge koraganda onu şolay deyip tasvirliler. Yuvaşlardan bulmay, zamanında volis başlıklarına, üretnikler bilen mullalarga aşı tilli, xılqı bilen bir de tıngılıq birmegen, hatta onun Muhtar Mutin'nin abisi, şuşa kimnin bulayında bu bizning etisi İshak'ның malayı mullanın sarıgın suyup kişki aşka özün çakıralar da aşa mulla bizi sarıgın, öz sarıgın köbü gitip aşa deyip öz sarıgı bilen silap çıkarıp jibergeninde anı indi kül kitip avuldaşları bik ızak silap yeritirgen bulalar. Muhtar Mutin kişkineden ok Kurres'in menə şuşu özünün çılğab alğan haqsızlıqlar bilen, şuşunda barğan özgərişlər bilen, şuşunda barğan gümumən eyter idim min Tatar milletine xas bulğan tüzümlük bilen bir de tüzmegen ol özünün protestingil bildirip kilgen Kurres'in etisinin xalqışında da şunday ağır bulğandır, ana enisi alıp Belebey şəhərinə gitələr, həm Belebey şəhərində onun bala şağı oza. Bala şağı əlbəttə indi Muhtar Mutin'in ənisi ol vaxtda Rus gimnaziyalarına, gümumən Tatar məktəblərində Rus dili oxutuğa qarşı bulğan bir şuşundu bulğa urşırda uylap nitib turmişə Rus klasına oqırğa biri. Əlbəttə bu Muhtar Mutin'in bala çağında yaxta ez bulup qala, hem ol bik köp zor dramaturgların, Rus yazıcılarının eserlerin yattan irəni əli olanı olda da kullanacaq, enerseler kullananın biz sıvıraq siler biz. Şulay etib, Muhtar Mutin Ufağa kile, Ali medresesi şəkirtləri bilen dostlaşıp gitə, ol anda indi medrese bitirgəndən son diniye nəzarətində buxalter bulup işqa urnaşa. Hem Kurres'in menə şuşu kilgen protest, şuluq vaxtda yanğa ımtılışlar, şuluq vaxtda özünün nindidir icatqa bulğan susağanlığı da aldığını qaraşılı yaşlarını toplap spektakl uyuşturuğa barıb jitə. 1906 yılının 20 aprelində isigizdə qaldırığız. 20 aprelində demək Qazanda 22 dekabrda bolsa, Ufada yartı yılğa aldanıraq birinci Tatar spektakli oynala, hem bu sensasyon vaqiğa bulup avırıla. Qazanda çığa tırgan Beyelxaq gazetində Ufadağı mınday görünüşünü suğub yazalar. Siz nerse qaradığız? Biz Qazandan tırıb şaq qatabız. Ufa diniye nəzarətinin yüreğində şuşunda işler var o bilen bir biz de riza bəxil tugul biz deyib yazıb çıgalar. Şulu vaxtda Muhtar özünün tuğan yağı Taktalaşıqını da anlatmıyor. O anda bir iş qaytıb jiri. Ufada görgənlərin, bilgənlərin xalıqqa sili. Ulay təqdilər bir zaman biz bula yaşamayız. Bizni yanğa urlar ketəşək. Bizni bütünlüy başqa yanğa tırmış ketəşək deyip o oğuldaşların optırışda qaldıratırgan bula. Elbette indi avulda yaşayan xalqıq dina haqqına, zina haqqına bulğanı şükür etip, Allah'a şükür deyip yaşayan xalqının şulay Ufadan qaytıb, gürüldətib, biz bula yaşarga tiyiştük, biz aldınğı millet. Bizden barsı da özgərəşək degan fikirlərə alar şiklənib qaraylar. Şu vaxtda indi ol Muhtar Mutin'nin revolüsyon fikirləri bürülənib kelgan bula. Menə 1910 yılının yazı jiti. Abdullah Kariyev jitekçiligindəgi seyir truppası birinci mərtəbə Ufa şəhərinə gastrollərə kilə. Siz indi seyir truppası haqqında işitkəniniz var. Çünki bizning teatrga nigə saluşular Patşa əmri boyunca tugel, Державаның приказы boyunca tugel, əmrə şuşa
Яшьләр, мәдрәсә шәкертләре, белемле, укымышлы шәкертләр, алар беренчеләрдән булып, әле муллалар, мөгаллимнәр кайтып киткәннән соң, чаршау корып беренче спектакльләрен күрсәтә башлар 1900 елның башында, 1800 елларның ахырында беренче татар пьесалары инде язылган була. Менә шушы сәяр труппасы үзенең Казандагы гастрольләреннән соң инде Уфага чыга. Уфага килә. Уфада ул вакытта бик күп татарлар яшәгән була. Аның турыда соннары юк, ләкин инде шушы Уфада яшәгән бөтен татарлар да безнең милләттәшләребез дә инде Мөхтәр Мутинның салып калдырган бүреләре, чәчәк атып театр спектакльләрен карап, алар берникадәр дәрәҗәдәге спектакльләргә әзер булалар. Шуңа күрә сәяр труппасының бөтен спектакльләренә билетлар тиз сатылып бетә. Алай гына да түгел, ул вакытта спектакльләргә рөхсәт алып булмаган. Аның өчен махсус жандармериядән һәм диния нәзарәтеннән рөхсәт кәгазе кирәк булган. Мөхтәр Мутин үзе бухгалтер булып эшләгәнгә күрә диния нәзарәтеннән юлларын табып шулай рөхсәт кәгазьләре бирә торган була. Һәм Абдулла Кариев белән аларның очрашуы эшсез узмый. Ул сәяр труппасының спектакльләрендә дә үзе дә катнаша, чыгыш ясый үзенең дусты белән. Абдулла Кариев аны бик тә Казанга үзенең труппасы белән гастрольләргә, чыгышлар ясарга чакырса да, Мөхтәр Мутин шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Ул монда да тормышка үзенең протез ниен белдерә. Ул Марҗа дибез инде рус кызына әйләнә. Тияниләре, әби бабайларын әлбәттә ул авылдашларына шок булгандыр. Лиза исемле хатыны белән алар Себер якларына, Чиләбе, Төмән, Свердлау калаларына, Уралның Себер ягына инде гастрольгә чыгып китәргә әзерләнгән булалар. Һәм ул баш тарта. Шулай итеп Абдулла Кариевның сәяр труппасы Мөхтәр Мутинсыз Казанга кайтып китсә, Мөхтәр Мутин Лизасыз, Лизадан ишәп торганың белән Себер якларына гастрольгә чыгып китүдән баш тарта. Мөхтәр Мутин үзе генә ялгыз гына чыгып китәргә мәҗбүр була. Һәм ул андагы шәһәрләрдәге рус труппаларына кушылып, рус драма театрларына кушылып, рус телендә спектакльләр уйный башлый. Шуның белән бергә татар театрына моноспектакль дигән жанрга да нигез сала. Шекспир, Шиллер әсәрләрендәге монологларны өйрәнә һәм аларны ул рус телендә тамашачыларга җиткезә башлый. Күрәсең, Мөхтәр Мутинга шулай Гаупман, Ипсон геройларының иҗатлары да тирән эз калдыра. Ул аларны да өйрәнә. Өйрәнеп кенә калмый, татарчага тәрҗемә итә. Алга китеп булса да шуны әйтергә кирәк. Ул Казанга кайткач әлеге өйрәнгән бөтен әсәрләрен дә татарчага тәрҗемә итү эшенә керешә. Һәм монда эшләгәндә инде труппага ул үзенең эшләрен тәкъдим итер өчен спектакльләр куйганда шушы эшләрне татарча уйнатыр өчен язырга кирәк була. Ул вакытта бит безнең мондай машинкалар ниләр булмаган. Ул бөтенесе дә кулдан язганнар. Кулдан язган укылырлык булырга тиеш. Матур инҗе хәрефләр кебек язылган булырга тиеш. Алай итеп безнең хатын-кызларыбыз гына язылган. Бай, укырга, белем алырга мөмкинчелек булган шундый остазбикәләребез, абыстайларыбыз гына язырга тиеш булган. Ләкин аларга бит яздыртыр өчен акча түләтергә кирәк. Шул вакытта Казанда шундый әмер чыга. Урамнарны карбасты, бөтен хатын-кызларны социаль тоткан урыннарына карамастан көрәксем, себеркеләр нәрсәләрегез бар алып Казан урамнарын көртләрдән арындырырга чакыралар. Мөхтәр Мутин шул ук вакытта газетага барып игълан бирә. Кемнәр яза белә, аларның почерклары матур, көрәк тотмагыз, каләм тотыгыз, миңа килегез дип газетада үзенең адресын бирә. Һәм инде әлбәттә матур яза торган хатын-кызларын сайлап алып, ул бөтен үзенең ятлаган пьесаларын, спектакльләрен, әсәрләрен тәрҗемә иткәннәрен күчереп яздыра һәм аны тарата. Кадерле дуслар, Хәсән Туфанның шундый шигыре бар. Күзләре. Күзләрендә аның ниндидер гам, ниндидер үч һәм зар бар иде. Арысланның ярсу йөрәгенә әйтерсеңлә сахра тар иде. Чынлап та ул заманда
әйтәсем килә Мөхтәр Мутинның уйнаган рольләре генә түгел, аның гомумән тормышта тоткан роле дә менә шушындый арыстаннардай гаяр булган. Аны шундук безнең тел белән әйткәндә инде театрлар берлегенең җитәкчесе итеп билгеләп куялар. Һәм ул иң беренчеләрдән булып, бөтен чәчелеп яткан татар артистларын, ул вакытта профессионаллар булмаган инде, шушы үзешчәннәрне үз канатына астына җәеп профессионал труппа төзисе килгән. Ул шушыны күтәреп чыга, аларга хезмәт хаклары түләүне беренче планга куя. Ул шуның буенча чыгышлар ясый. Алай гына да түгел, махсус театр өчен, татар театры өчен билгеләнгән бинаны хәстерләп бирә. Габдулла Кариевның Шамил йорты дигән сез беләсездер инде, Габдулла Тукай музее урнашкан инде, шул йортка кызыгып жүргән була. Ләкин ул йорт инде билгеле сәбәпләр аркасында безнең театрга була алмый, ләкин Островский урамындагы рус яшьләр театры менә Мөхтәр Мутин аркасында, аның җитәкчелегендә, аның тырышлыгы белән ул татар театры труппасы өчен ираклаштырыла. Буларга әле бик ерак. Әле Мөхтәр Мутинны бик күп аянычлы хәлләр көтә. Без инде өстән генә аларга тукталып киттек, ләкин минем өчен Мөхтәр Мутин ул оештыручыдан бигрәк тә артист. Әйтәләр бит бүгенгә хәтле менә сезнең әлдермештән әлмәндәрне уйнарлык артистыгыз юк дип. Әйтәләр бит менә шушындый Ленинны уйнарлык мәсәлән инде ул вакытта әйтә торган булганнар инде. Менә бүгенгә көндә Гамлетны, Отеллоны уйнарлык артистларыгыз бармы сезнең дип сорыйлар. Әлбәттә, Мөхтәр Мутинны белмәгәннәр бар дип әйтәчәкләр. Кем дип сорасалар, алар Әзһәр Шакиров дип җавап бирәчәкләр. Ә менә Мөхтәр Мутинны белгәннәр Әзһәр Шакиров дип әйтәләр икән. Әзһәр абый безнең биредә утыра. Ул аның иҗатын өйрәнгән. Алай гына да түгел, үзенең менә шушындай язмыш дигән китабы бу әлбәттә сатуда юк инде, алар бетте, ләкин минем кулда бар, аның үзенең автографы белән менә шушындай китабы. Һәм Мөхтәр Мутин турында зур күләмле язма яздырып чыгарды. Менә без аның фотосын да күрсәтеп китик әле. Әзһәр абый, килегез бирегә, минем янга. Мөхтәр Мутин 1917 елга революцион хисләр белән, яңалыклар белән бөтен милләтне яңа формалаштырып килүче шушы театрга нигез салып, бөтен спектакльләрне дә ул менә шушындый революцион рухта, татар үзенең милләте шикләре белән кысылмыйча, үзенең драматургларын гына алга сөрмичә, аның Европага чыгасы килә. Аның менә без алда әйтеп киткән инде шушындый Шекспир, Шиллер әсәрләрен куясы килә. Нигә соң аңа шушы татар милләтенең юлаларына нигезләгән әсәрләр тартыла икән соң Әзһәр абый? Нигә ул менә шушы аталларга омтыла икән? Ул нәрсә белән бәйле? Һәм гомумән аның менә шушы без бүгенге көндә дә сокланып сөйли торган Гамлет роле астында нинди актерлык осталыгы ята? Менә бүген син шундый матур итеп бик артистны искә алдың. Бик зур рәхмәт. Һәр вакыт шулай искә алырга кирәк. Мөхтәр Мутин фаҗигале кеше. Аның фаҗигасы нәрсәдә ята? Ул заманга яңалык алып килә. Әгәр дә ул татарга гына хас әйберләр уйнаган булса, андый бик дәрәҗәгә ирешмәс иде. Ни өчен? Чөнки 1917 елда башланган революция вакытында татар милләте күтәрелеш кичерә. Нәрсә дилен? Россия тюрьма народов ти. Его надо разрушать и создать справедливое государство великое. Менә шушы фикер артистның бөтен язмышын үзгәртә. Чөнки беренче мәртәбә ул тамашачыларга шундый әйберләр тәкъдим итә. Аларны караганнан соң аптырыйлар. Ничек мондый булдырга мөмкин? Нәрсә дигән сүз? Менә Отелло искә төшердең. Менә хәзер сезгә аңлатам. Ни өчен Отеллоны куярга уйлый ул? Чөнки безнең Казанда шундый әйбер этләрне һәм татарларны кертмәскә. Игълан торган күп җирләрдә ие. Нәрсә дигән сүз?
Татар белән урыс тиң түгел дигәнне аңлата торган әйбер ул. Аттеллада беренче мәртәбә кара рухлы кеше, кара йөзле гарәп иленә Италия кызына һәм тормыш кура башлый. Ләкин бергә эшләгән иптәшләре аның тормышыннан көнләшеп, аларны һәлак итәләр. Ни дигән сүз? Бу кеше кара гарәп шул хәтле ачык, шул хәтле итәгатьле, шул хәтле көчле рухтагы кеше була. Аңа бер ниндидәген бүтән әйбер тәсир итмәс иде. Ләкин менә хатыны белән булган араны бозып, язмышын үзгәртәләр. Ахры чиктә ул хатынын буыртыра һәм соңыннан үзен. Мин моның мәгънәсен ни өчен аңлатам? Аның мәгънәсе шунда. Менә безне урап алган халыклар ул заманда татарның чыннан да алардан ким түгеллеген исбат итү, ягъни рус халкыннан түбән түгеллеген исбат итүне күздә тота. Һәм бөтен халыкларда тигез дигән фикерне кайтара нигә, сәхнәгә. Ул заман өчен бу әлбәттә яңалык була. Һәм уларны шундый итеп уйный, кешеләр аларны ушушы вакыйгаларны үзләренә китеп кабул итәләр. Бөтен хикмәт шунда. Син куярга мөмкин Аттелланы, ләкин аның тамашачы менә үзене китеп кабул итәргә тиеш. Менә шушы алымны ул үзенә якынайта һәм тамашачыны җәлеп итә. Бу спектакльне караган тамашачы гомерендә Мутинның Аттелласын онытмый. Чөнки ул нәрсә дигән сүз? Потрясение того, что есть. Менә әйтәм инде кешедә уенында потрясение була икән, ул тамашачыны онытмый. Шуңа күрә Мөхтәр Мутин турында инде. Ул бит үзе куя да. Үзенә үзе куя инде монда. Аңлатырмын ни өчен икәнен даже. Менә монда әйтеп китәргә кирәк, 75 пьеса, 7 дистәдән артык пьесаны тәрҗемә итә. Күз алдыгызга гына китерегез әле, 70тән артык пьесаны тәрҗемә итеп, шуларны әле сәхнәгә чыгару өстендә эшләргә ничаклы энергия кирәк бит. Бездә әйтәләр инде менә Габдулла Кариев татарның тормышын, татарның яшәешен сәхнәгә күтәрде дип. Икенчесе, значит, безгә әйтәләр менә Мөхтәр Мутин Европаның классикасын алып килде дип. Менә аның мәгънәсе нәрсәдә? Әгәр дә без шушы татарның биеклеген ачкан Кариевка хөрмәтебез бар икән, дөнья классикасын ачкан Мутинга хөрмәтебез бар икән, ул вакытта театрның үсеше бергә була. Әйтик, менә 2 канатлы кош. Ул менә шул Академия театрында 2 канатлы кош ролен уйнарга тиеш була. Шуңа күрә мин әйтәм бит, үзеңнекен югалтмыйча һәм классиканы дөнья күтәрелешендәге әсәрне уйнау артистның талантын ачарга мәҗбүр итә. Ләкин ул заманда аларны каршы куялар бит, Кариев белән Мутинны. Мин дә куярым аны, заманасы шундый булган. Артка Сирия дип, берсе Европага, нигә ул бездән татар милләтеннән ераклаша дип. Дөрес. Ләкин аның мәгънәсе шул. Әйтәм бит. Монда менә шушы әйбер ни өчен әйтәбез без? Татарча уйнау җиңелрәк бит инде, татар тамашачына. Син менә классик әсәрне уйна да, күрсәт. Ул тамашачыга нык тәэсир итә аламы? Юкмы? Аның өчен бит тамашачыда әзер булырга тиеш. Мутинның уенын кабул итер өчен тамашачы үзе әзер булырга тиеш. Инде әлбәттә икенчесе шул син Гамлет менә сөйләдең. Нәрсә соң ул Гамлет? Нәрсә ул? Аның мәгънәсе нәрсәдә соң Гамлетның? Ул заман өчен. Гамлет дигән пьесада Гамлетның әтисен энесе үтерә һәм хатынына өйләнә. Гамлетка әйтәләр, инде өстәнлек тарафыннан әйтелә, син бу кешене юкка чыгарга тиешсең, должен быть справедлив в мире. Бу нәрсә белән туры килә анда. Чөнки менә патша самодержавиесен урап алган әшәклек, шакшылык, караклык, бурлык, берсен-берсе талау, искә үрләү,
Ул заманда шул хәтле булган шул патша самолеты җибәрелгәч, халык бит сөенеп китә. Аллаһка шөкер, менә шулардан котылдык дип. Гамлетне карагачтан кеше ни өчен патша самодержавиесе җимерелергә тиеш дигән фикерне җанына, канына сеңдерә. Менә шушы әйбер, бу ни дигән сүз, әлбәттә, заман өчен трагик артист туарга, аңа заман туры килергә тиеш. Мутинга менә шушы заман туры килгән, заман үзгәреш чоры. Бөтен системаның, бөтен тормышның үзгәрешен бер мәгънәгә салу. Кешеләр ирекле булырга тиешләр. Менә Татарстанның бит ни өчен татарлар күтәрелгәннәр соң менә революциягә. Аны бит безгә аңлатмадылар. Алар менә ни өчен күтәрелгән? Россиядәге революция өчен генә түгел, алар уйлаганнар, что аларның үз дәүләтләре була. Алар үзенчә яши. Алар ирекле илдә яшиләр дип исбат итер өчен күтәреләләр һәм бөтен көчләрен, җаннарын биреп, ышанып хезмәт итәләр. Менә бу әйбер әлбәттә Мутинга шул хәтле көчле тәэсир итә. Ни өчен? Менә син әйтеп киттең бая. Ул революцион рухта тәрбияләнгән. Шуңа ышанган кеше. Димәк, аңа менә шушы идеялар, менә шушы татар милләте ул Европалардан, бүтән милләтләрдән киң түгел, татарларга һәм этләргә керергә ярамый дигән, язу дөрес түгел дигән шушы ситуация аңа көч биргән, менә аңа иҗат итәргә энергия биргән, уларны каян алырга юл алайса. Фикер биргән. Шуңа күрә ул күрәсең менә шушындый ниләрне, шул Шекспир әсәрләренә, хаксызлыкка нителгән әсәрләргә күбрәк басым ясаган. Чөнки шигырьләрнең әйтәм бит, менә юл асарлары. Ул нәрсә дигән сүз? Менә нәрсә дигән сүз? Кешеләрнең менә хәзерге вакытта күп кешеләрнең урлап, талап җыйган байлыкны кешеләргә кире кайтару. Менә бүген эшләп кара, шушы фикерне күтәр. Менә кем урлаган, кем ниткән, әйдәгез алардан тартып алыйк та, кире халыкка кайтарыйк. Булыр микән алай итеп? Ул шушы фикерне революция вакытында ул фикер эшләнгән. Революция вакытында әйткәннәр, Ленин әйткән. Кайтарырга кирәк халыкка җыелган байлыкларны. Ул бит халыкныкы дип. Ул бит Шиллердә ничәнче 19-нчы гасырда уже язылган булган. 18-нче гасырның ахырында. Шуңа күрә әйтмәкче булам, әлбәттә бик идеяларны халыкка җиткерер өчен табигать тарафыннан адәм баласына шундый илаһи көч кирәк. Нәрсә дигән сүз? Бердән трагик артистка тавыш, синең күп гәүдәле, яннан соң сәхнәдә уйлый белү кыяфәт ние, шөгыле. Менә сәхнәдә басып тора Мутин. Бер сүз эндәшмәскә мөмкин. Ләкин уже фикере күренеп тора. Менә ул фәлән. Менә шушы әйберләрнең булуы, ул хәтта шул хәтле бит рольләренә кереп китеп уйнаган. Монысы чересчур инде имәс. Аларның сөйләре бу бит инде буа башлаулар, анда Хәким абыйны тотып атулар, Рәшидә апага каршыдан дип әйтү. Бу слишком инде бу. Бераз психик яктан нормаль булды микән дигән фикердә туам инде. Бая бит син әйттең инде, син ашаган кырсылыклы дип. Менә ул әзерләнгән булган нигә инде? Нәрсәгә әзерләнә? Спектакль уйнысы көнне ул бер кем белән дә сөйләшми. Кешеләр дә якын килергә куркалар. Бикләнә имә шулай. Чөнки бик нык әзерләнә торган кеше була. Шуңа күрә, әгәр дә кешеләр сәхнәдә әз генә аңа хилафлык китерәләр икән, ул аны түзәлми, анда ул син булып та үтергән мөмкин. Ул ватырга да мөмкин. Шуңа күрә аны ни өчен? Мәлуманда ну менә Дизимонны бит хилафлык китермәгән, буырга кирәк. Чынлап та буып, скорыйлар шакартып, бу анекдотмы бу гәүдәләрне төшереп уже туктатырга кирәк. Фатима Пакамалова сөйләгән инде, менә язган инде. Ну, анда аларның үзара булган мөнәсәбәтендә между мужчиной и женщиной дип атала иде. Юк, алай әйтелми. Ну, шундый хәл. Аннан соң тагы бер әйбер бар. Менә шул трагик артист булырга тиеш, аның фикеренчә бөтенләй икенче.
Mana şuna göre ol kullanğanda indi aytkan, eger de halkны titrendirge yardım etmeyken aktrisa, ya birer artist. Ulan indi şa alıp atırga da mümkün. Anın şunda faciası. Mana Hakim abi. bütün gazetler, mana hazır bildirem. Bütün gazetler, jurnallarda onu şul hatlı maktap yazalar. Avat iptaşları onun bilen oynarga tilemiyor. Kollegaları. No birge artistlar. Çünkü uylilar ol şundi talepşen şundi gazetler kişi. Onun bilen oynaw rahat tugul deyip. No lakin bir kolayı mana Galyapla Bulatır'ın söylegeni, beninden yazdım, iste kalgan. Ana şu Nirkaya Sılda ol, dufra kart mı oynayı? No, anda indi, yapa Ayşılığını Bulatır'ı. Şu an yata bu, bunun sınırı monologu. Ol ölüp yata. Şundan kuzun aşağı. Kuzun aşsa, Muhtar Mutin'nin, mana ondan mildirep yaşları oğa, hem kuzun qarı, şundan soň bu tıyıl almay. Galyapa ulgam etindi. Özünüzü koyalmay, şul hatlı yapalana, boş yerge çıkmay. Tege толқынлану işte bola. Нәрсе деген сөз. Әлбәттә, андый дәрәҗәгә күтәрелү ул бик сирәк була. Ну, минем өчен инде сораrsın, ничек шулай үлгән ул, нәрсә булган, аларын сөйләр. Менә шул ул бит артистларга, коллегаларга гына түгел, хәтта киендерүчеләргә дә, гримниларына да менә шушы театрда спектакль була торган вакытта кемнәр хезмәт күрсәтә, сәхнә эшчеләренә дә бөтенесенә дә таләпчән булган. Алай гына да түгел. Хәтта аның өстенә менә шушы жалобы язганда бит инде, анонимнилар язганда, алар да кул куялар. Бөтен театр коллективында шушы эшләүче кешеләр дә дип әйтәләр. Истәлекләрдә инде. Тағы шуны да әйтеп китәсең килә, хәзер без шул фаҗигасына киләбез бит инде. Моның шул күрәсең, аның таланты шушы фаҗигасына алып баручы бер этәргеч булгандыр дип уйлыйм мин. Шиктән тыш айрым бер бит инде шундый зур талант һәм шушы талантлы икәнен ул белеп, кешеләрдән дә шуны таләп иткән, аны шулай кабул итүләрен. Радио ачылган вакытта, радио безнең Горький урамындагы Камал театры бит инде Горький урамы 13-нче йортта була. Аның белән генә янәшә инде Татарстан Республикасының Татарстанның инде радио комитеты була. Ул анда спектакльләр куя. Артистларны чакырып ул вакытта инде язмалар булмый, турыдан-туры эфирда спектакльләр чыгарыла торган була. Һәм Мөхтәр Мутин шушы эфирга чыгар алдыннан артистлар белән бик күп озак репетициялар ясый торган була. Хәтта бер фразаны анда була коммунистик идеялар белән сугарылган әлеге фраза, ялгышмасам Шамил Рахматуллин истәлекләрендә ул әйтелә. Кат-кат әйттерә. Мәсәлән, беренче әйткәндә синең советлар иленә мәхәббәтең сизелми ди. Шуннан соң икенче әйткәндә син шушы мәхәббәтеңне әйтәсең, ләкин син аның белән горурланмыйсың ди. Өченчесендә син аны горурлан, ләкин син аны халыкка әйт, барып җитәрлек әйт. Менә шушы фразаларга да ул бит нинди зур режиссерларча максат куя торган була. Күрәсең, таләпләр бик зурдан була. Ул үзенә күрә шушындый бер идеал дөнья тудыра дип әйтимме соң инде ул. Һәм ул анда миңа калса үзе генә булырга теләмим икән. Бөтен артистларда үзенә генә хезмәт итсеннәр дигән идеясе булмый микән аның Азар абый? Ну, менә нәрсәсе белән инде миңа кызык. Әлбәттә, менә 37-нче елны аны кулга алгач, аткач инде, аның турында gazetler, jurnallarda, radyolarda, spektakllerde bulgan nilerde bütünüsün yokka çıgaralar Tatarstanda. Ama Başkırtistan'da gazetlerge, jurnallarga temiler. Nerse yazalar Başkırtistan'da? Tatar Başkırt dünyasında onun gibi büyük artist yok diler. Rusça yazalar, он был великим актером, который создал Tatarski narod deyip. Mana bizning zamanda, men yaşagan zamanda, men 60 yıl yetişliyim. Şunday sözler bilen yazgan artist turunda birer makale okuganınız var mı? Bir koşanda işitkenimde, buna da okuganımda.
Аңа шу вакытында шундый зур бәя бирәләр, әлбәттә аның күңелендә ул чыннан да үзен бийек артист дип хис итә. Калганнарны ул нигә артистларга санамый. Ә менә фаҗиганың асылында килгәндә, әлбәттә аның иптәшләре бәлкем үзара булган конфликтка да тәэсир иткәндер. Ләкин ул түгел, конечно. Ләкин ул түгел. Аны Исерлар партиясендә торган өчен, син Исерлар партиясендә тордың, шуңа күрә без сине кулга алабыз дип, аны кулга алалар. 3 көн собрание бара. Һәрбер кешенең аны сугып чыга. Театрда була бит собрание. Мөхтәр Мутинны шул кулга алар алдыннан махсус сугыр өчен җыелалар һәм һәрбер кеше кем уздырып күбрәк сугу буенча ярыш башлана дип әйтергә була. Дөресендә, шулай. Һәм 37 елда аны кулга алганнан соң Колым аякларына сөрәләр. Менә шул Колыма дигәнне онытасы килә инде. Менә бер гөнаһсыз кешене кеше үтергәнме? Урлаганмы? Дәүләтне җимергәнме? Шундый кешене Колымага җибәреп, ачлыклы яшәгәндә этләрдән талатып үтерәләр. Менә сиңа Совет власты. Ну безгә бит аларның берсен дә әйтмәгәннәр. Ярый, аның белән бергә булган язучы язып чыкты. Ничек аның шулай һәлак булуын. Миңа ул менә шушыны укыганнан соң миндә потрясение башланды да инде. Мин әйтәм, мин моның турында язып калдырырга тиешмен бу кешенең фаҗига язмышы турында. Чөнки әйтәм бит, моннан да фаҗигали язмышлы кеше юк. Сүз дә юк. Ибраһим Сәләхов язып калдыра. Аның без таба алмадык Ибраһим Сәләховның әгәр дә Колыма хикәяләре дигән мине тапсагыз, әлеге үзекне укырга була. Бу сезнең Мөхтәр Мутин турында язган җирдәме ул Колыма хикәяләреннән үзек? Бөтенесе шунда язылган. Ну, ләкин берәй-берне әйтеп китәргә тиешмен. Менә Каримага Тинчуринга, Аллага шөкер, шундый зур хөрмәт белән искә алдык. Театр исемен бирдек, урам исемен, площадь и һәйкәлләр куйдык. Мөхтәр Мутинга кая бернинди урам ишеде. Китапларда. Актанышта гына бар урам исе. Я минем Такталышка мин кайткан идем, сөйләгәнем бар инде. Такталышка кайттым. Андагы укытучыларга мин мең рәхмәтлемен. Алар үзләренең кешеләреннән килгәнчә Мөхтәр Мутинга бик зур яхшы истә калдырлык итеп музыка кебек әйбер эшләгәннәр. Миңа ул беренче буларак тәэсир итте, мин андый әйберне күрмәгәнем. Хәзер инде аның матурлары да бардыр. Мин шунда үземнең сүзләремне аларга бик хөрмәтем артты. Укытучыларга менә шулай Мөхтәр Мутинны искә алганнар өчен. Инде язмышында менә мин аны күтәреп тә чыктым. Әйтәм, ничек инде? Әгәр бүтән халыкта аның югарлыгындагы трагик артист булса, ну трагик артист түгел. Ул бик сирәк була. Мин күргән менә 5-6 артист бар иде дөньяның. Чөнки дөньяның дим, мин инде немецләрне дә күрдем, французларны да, англичаннарны да. Мин урыслар турында әйтеп тә торам инде. Грузин Харавны, Тыгыпсаевны, Нине безнең Арыслан агай Мубараковны. Ана әйтәм, алар бармак белән генә санарлык. Монда безгә берәй-бер калырга тиеш. Нинди бийек горурлык һәм сәхнәдә шушай бернең дәвамы булсын дигән фикер кала миндә. Шуның бәлки менә безнең бит бара яшь драматурглар конкурслары, яшьниләр шушы Мөхтәр Мутинның тормышын, язмышын, ул бит үзе дә гаҗәеп белемле булган, ул театр тарихын белгән, ул чит ил драматургиясын белгән, чит ил театрларының тарихын белгән ул. Ул бөтенләй аерылып торганны аңлашыла. Менә әйтә ул. Русча иркен аралашкан. Кирәк русча чыгып уйна, кирәк татарча чыгып уйна. Артистка уйната татарчасын. Язылган урысчасын аңлата. Һәм ничек уйнарга икәнен өйрәтә. Потому что укымышлы кеше. Анда бит артистлар андый укымышлы кешеләр түгел. Ул рус телен белүчеләр бик сирәк булган. Монда ул яктан
ул үзен шуңа күрә син әйткән әйбер булгандыр инде. Шуңа ул чыннан да үзен шулай биек, үзен шулай дип. Аңа булышканнардыр да, инде характерында да булган, без әйтеп киткәнчә инде. Мин чакырган яның хатыным, мин бармадым бит Лиза апа янына. Миңа барга кирәк булган, конечно. Кайчан ул ничәнче елда чакырган ия? Шу 60-нчы елларда инде. 60-нчы елларда. Аның язмышы ничек икән соң, ничек булып бетте икән? Балалары калдылар аларның. Балалары калдылар. Менә бит аларда значәле архив бар, ул архивларны күтәрергә була, өйрәнергә була, яңа әсәрләр язырга була, кинофильмнар төшерергә була. Һәм әлбәттә инде Мөхтәр Мутинга багышланган урам исеме бирелсә, һәйкәл куелса, ул сөенеч кенә булыр иде. Ул безнең милләтебезнең шушындый каһарманнары белән горурланырлык шәхесләребез булуын күрсәтергә бер дәлил булыр иде дип уйлыйм. Ләкин ни өчен менә әйтәм мин аны? Чөнки менә социализм вакытында аңа пишетсе булган иде, халык дошманы ди. Шул халык дошманы дигән фикер аны бөтен үлгәннән соң ничә еллар барды. Акланганнан соң да шул фикер кала. Үзгәрми. Нишләп халык дошманы булсын һәм нишләп шушындый бик артистны дип. Бик икәнне язылган мәйтәм, укыгыз. Укыгыз. Менә язып куйдым ничә кайсы газетта кайчан чыккан, ничек чыккан. Монда инде безнең үзебездән тора. Үзебезнең җитәкчеләребездән. Ләкин күп мәйтсәң дә әйтәм бит шушы тәсир социализмда шулай гөнаһ кылган кеше дип кабул итеп, аны бездән биздерделәр. Сызып ташладылар. Димәк, әлегә сез буларны без яңадан язырга мөмкинчелегебез бар. Безнең бу бер кичкенә генә адым булды. Без әлбәттә монда Мөхтәр Мутинның тормышын, аның бөтен рольләре турында тукталып китә алмадык. Вакыт кысанлыгы аркасында без инде кирәкле, менә кызыклы булган мәгълүматларны гына бирдек. Ләкин монда укыган, өйрәнгән кешегә әле бик күп әйтеп бетергесез диңгездәй фикерләр калды. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз өчен сезгә мин Азар Шакиров белән Фәни Җиһанша шиксез рәхмәтләремне әйтәм. Һәм киләсе тапшыруларда без башка артистлар турында да сөйләшәчәкбез. Бездән аерылмагыз, безнең белән булыгыз, исән-сау булыгыз.